Мәктәп укучыларының язгы каникул чорында ишек алды лагерьлары эшли. Әлеге форматтагы ял бигрәк тә әти-әниләре эштә вакытта шәһәр фатирында бикләнеп утыручы балалар өчен оештырыла. Балаларның ялын кызыклы, шул ук вакытта файдалы уздыру өчен әйдәманнар махсус программа әзерләгән. Тематика данной смены – космос. То есть она как бы не только развлекательная. Мы объясняем детям, что такое космос, рассказываем, кто такой Юрий Гагарин, Валентина Терешкова, чтобы у детей было понимание вообще истории. Потому что я вчера спрашивала, никто не толком не смог ответить. Каникул дәвамында Зәйнең 6 мәйданчыгында лагерьлар эшли, аларда 100-гә якын бала катнаша. Балаларның ялын махсус курслар узган яшүсмерләр әйдәманнар оештыра. Көн сайын иҗади биремнәр, квестлар, флешмоблар һәм тематик уеннар уздырыла. Вообще у нас работали ребята только летом и зимой, и мы решили, что мы будем работать и весной, и осенью. Ребята, соскучились по своим ребятам, они не могут уже жить без детских улыбок и игр. И мы коллективным решением подумали, что мы будем работать уже как на волонтерской основе, будем проводить бесплатные смены, вожатые выходят на работу добровольцами, и уже работать с детьми до 2 часов в день. Исегезгә төшерәбез, минем ишек алды лагере проекты балалар өчен өйдән читкә китмичә, ял атмосферасын тою, вакытны файдалы үткәрү, шулай ук яңа дуслар табу өчен менә дигән мөмкинлек. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.